Тыңлагыз Казан сөйле дигән сүзләр эфирда беренче тапкыр 1927 елның 7 ноябрендә яңгырый. Шул вакыттан бирле Татарстан радиосының һәр тапшыруы Казан сөйле дигән канатлы сүзләр белән башлана. Татарстан радиосы үзенең 95 еллыгын билгеләп үтте. 1927 елның 7 ноябрендә Казан сөйле дигән татар сүзе эфир киңлекләренә чыккан. Бүгендә әлеге сүзләр радионың тарихын, шул тарихта якты эз калдырган шәхесләрне искәртеп уза. Мин бәхетле кеше, менің янымда сонда яхшы уңган кешеләр бар. Үзегез аңладыгыз, менде һәрберегез турында вакыт җитми сезнең яхшылыкны укып чыгарга. Бүгенге көннән 100 еллыкка хәзерләнә башлыйбыз. Матур кеше тыңлап туймаса ташлыктыр. Татарстан радиосының 95 еллык юбилейна багышланган тантанада радио хезмәткәрләрен Бөтен Россия дәүләт телерадио компаниясе генераль директоры урынбасары, төбәк департаменты җитәкчесе Рифат Сабитов котлады. В тяжелом 27 году, когда еще даже не было коллективизации, да, а уже тогда... Ул вакытта ук масса күләм мәгълүмат чаралары зур урын алып торган һәм радио үз эшен башлап җибәргән. Татарстан радиосы Бөтен Россия дәүләт телерадио компаниясе холдингына керүче масса күләм мәгълүмат чаралары рәтендә аерым бер урын алып тора. Һәрбер кешенең үз радиосын ушаган кешесе бар, яраткан кешесе бар, ул традицияны эзләгән кеше бар, алар өчен дә бу радио кирәк һәм ул сакланып калырга тиеш. Бөек кешеләр, бөек исемнәр, без аларның исемнәрен хәтерлибез һәм бүген эшләүчеләр дә сезнең һәр кайсыгыз олы, зур эш башкара. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе җитәкчесе Рифкат Миңнеханов инде күп еллар Татарстан радиосы белән тыгыз элемтәдә эшләүләренә тукталды. Дәүләт автомобиль инспекциясында эшләгәндә радио, телевидение аркылы күбрәк эшне апарга кирәк. Шуның өчен без 90 еллардан бергә эшлибез. Радионың рухи ягын һәр даим шагыйрь язучылар, җырчылар, галимнәребез кайгырткан һәм бу эш бүген дә шулай дәвам итә. Тапшырулар Казанында кайнасак та, барыбер эфирдан тыңлаган чакта, гади тыңлаучы буларак горурланып, балачактагы хыял, монда эшләгән кешеләрне күрдек дип сөенеп яшибез. Татарстан радиосының көндәлек тапшырулар күләме 6 сәгатьне тәшкил итә. Бу филиаллар арасында иң зур күрсәткеч. Бүген эфирга 50гә якын оригиналь тапшыру әзерләнә. Миңа иң кадерлесе ул җырым белән сәлам юлын тапшыруы. Бу тапшыруны без мөхтәрәм ветераннар хөрмәтенә, тыл сугыш ветераннары, хезмәт алдыңлары хөрмәтенә тапшырабыз. Һәм бу проектның авторы безнең җитәкчебез Тәүфик Камардинович Сәгитов үзе. Без әле совет заманы шикелле тыңлаучыларыбыздан хатлар да алабыз. Без төрле төбәкләрдән лаеклы кешеләр турында һәм шушы проектыбыз киләчәктә дә уңышлы дәвам итәр дип өметләнәбез. Татарстан радиосы үзенең тапшыруларын Бөтен Россия дәүләт радиосы дулкынларында алып бара. Тапшыруларда республикабыз тормышы, аның мәнфәгатьләре һәм проблемалары чагылыш таба. Журналистика факультетын укып тәмамлаганда белә идем үземнең кайда эшкә барасымны, ни теләгәнемне, нинди әйтер сүзем булганын. Шуңа күрә мин бирегә максатчан килдем һәм шушы гаилә мине бик җылы кабул итте. Татарстан Республикасы баш каласы Казан сөйли. Татарстан радиосының данлы тарихы буыннардан буынга дәвам итә. Алия Галиуллина, Илдар Галиуддинов, Татарстан яңалыклары.